чыгарыгыз әле. Тиз генә, ул бит буш кул белән килмәгән. Аның сүзләре бар, фикерләре бар, әйтәсе сүзләре бар, әйме Данир Рөстәмбаевич. Менә ул. Алла бирсә. Менә, Данир, без менә кара синең килүең әйбәт булды әле. Концерт саен бер махсус кунак чакырадыр идек. Кичә Липос килгән иде. Дип уйлаган идем. Юк, әле бүген киләсен белдергәч Рифатка миңа WhatsAppта язган иде ул. Алайса Филипп Киркоровны чыгармыйм инде дип. Мин әйтәм, хотя бы на разогреве, башында җырлатсаң була дип Киркоровны. Юк, концерт чыннан да матур, Рифат, рәхмәт. Җиде мужик арасында припаркованный Лада гына ни тора дип әйтәсе килгән иде. Чё-то Лада китеп барган бит әле. Дуслар, безне инде Рифат белән күп әйбер бәйли. Без бергә укыдык, шуңа күрә күчтәнәчләремне бирәсем килә. Сиңа инде, Рифат, бу юлы алып килдем мин. Ир-ат кешегә нәрсә бирәсең инде? Романтичный свечи белән фруктлар. Алла рәхмәт булсын сезгә. Хәләл җегет хәзер безнең. Молодец. Юк, мин сиңа теге җавап әйтеп инде исеңдә микән? Безнең без яши идек Һади Такташ урамында. Бик көчле җегетләр идек, такташлардан качып йөри идек. Курыкмыйдыр идек. Курыкмый идек, конечно, главное. Главное күренмәскә, куркырга түгел. Ну, кирәк вакытта җыела да лаек. Но шуңа күрә мин Рифатка рәхмәтле, теге без бер-беребезне бер сүздән аңлый идек. Чөнки юлның бу ягында ул яши иде, юлның бу ягында мин дигәндәй, ул яши дигән теге буталып та китә иде. Һәм берәр кыз белән мин кайта калсам, Рифатка шалтыратам, Рифат, мөмкинме әйтәм, сездә яшәүче җегетләрне безгә кертеп, мин сезнең квартирда... Залда хатын да утыра. А? Залда хатын да утыра. Юк, мин хатынсыз бүген кайгырма. Синеке дә понятно. Алайса мин кереп торыйм әле, җәмил. Син үзең развлекай. Мин киттем. Сөйләп бетеримме соң инде? Кирәкмиме дигәндәй. Рифат молодец иде, әйтәм бит, шушы теге ул җиңел генә, ул вакытта бит бик акчалы заманнарда түгел, дөресен әйткәндә. Авыл балалары, акчабыз юк. Ресторанга керсәң бит инде бездә ничектер ир-ат алырга тиеш бит инде. Шулай яралган бит инде безнең илдә дип әйтик. Чит илдә алай түгел икән. Чит илдә ир белән хатын, ир белән хатын, кыз белән җегет ресторанга керсә, кыз үзе өчен түли, җегет үзе өчен түли икән. Ну, бездә алай ничектер белмим. Мин алай итә, алай булдыра алмыйм. Шуңа күрә Рифатка шалтыратып, Рифат берәр нәрсә әмәллә инде. Рифат молодец. Икеядан шәмнәр куеп, бер апельсинны 8-гә бүлеп, бер алманы 9-га. Көрәш саклаган чакларыгыз булгандыр бит инде бала чакта, сабый чакта, әйме? Булгандыр, булгандыр. Әле үзем дә хәтерлим, бер бәләкәй чакта, бала вакыт инде, әле яңа тәп йөри башлаган вакыт булгандыр инде. Әбигә йөреп чыгып киттек елга буена. Күптән инде бу, 56 еллар. Арттырыбрак җибәрдем ахыры да. 56 анда әни дә булмаган бит әле. Ну, анда сез юк, мин генә, конечно, дип сөйләр иде берәр кеше булса. Ул кадәре искә алырлыкларым юк инде, 88 елгы башым белән әллә нәрсә сөйләп торып булмас. Ну, һәркемгә үз авылы якын, үз авылы кадерле. Әйтәләр бит, һау-һау өреп калган этләр дә кадерле була дип. Чыннан да ул һәрберебезгә дә шулайдыр. Хәтерләсәгез, 25 ел элек Салават абый да җырлады, авылын сагынгач, кил каршыма, туган авылым, өзелеп сине сагындым дип. Авылына кайтырга вакыт юк, авылын чакырып ятты, кил дип. Ну, естественно, авылы килмәде. Тоже вакытлар булды. Но Салават абыйның хыялы чынга ашты бугай, ул Казан кырында, Казан тирәсендә генә, менә ерак түгел, Дубайда үзенең авылының бер матур почмагын ясап торып куйды. Үзенең яши торган җирендә анда әни йорты, ак йорт, шундый матур-матур үзенең, бәлки күпләрегезнең күргәне бардыр инде, үзенең авылы шикелле шундый рәхәтләнеп ясап куйды. Шуның янәшәсендә генә зоопаргы бар. Ансын инде интернетлары аркылы да күрсәтеп тора сезгә, инстаграмнар аркылы да. Зоопаргында нинди генә кош-корт юк инде анда. Ишәк, аю, павлин, әтәч, тавык, сарык, кәҗә, пес, сыер, бөтен әйбер бар анда. Әле аның попугае бар. Попугай, сөйләшә торган попугай. Ул менә ня-ня дип сөйләшми шул. Ул менә Салават абый сөйләшкән ишеткәнегез бар бит инде, әйме? Менә ул Салават абый шикелле тавыш белән сөйләшә. Ну, менә попугай белән Салават абыйны чагыштырсак, попугай кырында Салават абый вообще сүгенми шикелле. Попугай гел шундый мәгънәле сүзләрдән генә торган сүзләр, җөмләләр төзи. Сәхнәдән әйтә торган сүзләр түгел инде. Шундый матур сөйләшә. Андагы зоопаркындагы кош-корт, җанварлар, анда нәрсә генә юк әйткәнемчә. Әле һәрбер хайванга артист исеме кушкан. Анда полный эстрада шунда. Эстрада шунда. Һәрберсенә исемнәр кушып чыккан. Бер кунакка барган иде, миңа әйтә, әйдә кил әле, берәр күрсәтәм дип. Алып кереп китте, әллә кая алып бара. Анда һәрберсенең үзенең оялары, һәрберсенең карый торган кешеләре бар, һәрберсенең үзенең өе. Алып керде сарык фермасына. Анда сарыклар инде бик күп. Ике бәти тора, ике бәрәк, бәләкәй бәрән инде. Яңа гына бәрәнләгән бер 4-5 көнлек. Берсе кап-кара, берсе каралы аклырак. Күрәсеңме, батырлармы дип әйтәм, батырлар, әйе. Исем куштым әле боларга да дип әйтәм, кем соң? Берсе Данир, берсе Рифат ди. Ник көлмәдең?